Март айында үтәсәк Рәсәй президенты һайлаулары көн кадагында кала. Был атнала Башкортостан үдәк һайлау комиссия рәисе Хәйдәр Вәлиев районга килеп һайлауларны оештыру мәсьәләләре буенча йыелыш үткәрде. Илдең төп сәяси вакыйгаһына әзерлек күптән барһа ла, тавыш бирүчеләр өчен уның яңалыгы күп булачак. Илдә 3000 ашу һайлау комиссия эшләячәк. Шуның 80 участкаһы Баймак районында урнашкан. Төбәктә һайлауда 42 меңдән ашу кеше катнашачак. Быел тавыш бирү мөмкинлеге даирәһе киңрәк булачак. Мәсәлән, ул мотлак кешенең яшәү урыны белән бәйле булмавы мөмкин. Буның өчен гариза язып төрле йөрдә тавыш бирергә була. Илдең төп һайлауларына барлыгы 70 кандидат дәгъва иткән. Уларның 24-е сәяси фиркалардан, калгандары үз-үзен тәкъдим итүчеләр. 10 февральдән һоң кандидатлыкка төп дәгъвачылар билдәле булачак. Һайлауларны оештырган вакытта Башкортстан территориясендә без үзебезнең эштә урындагы һайлау участкалары комиссиялары агзалары, территория һайлау комиссия агзалары белән берлектә очрашып, алар белән берлектә һөйләшүләр алып барабыз. Нинди яңалыктар бар һайлауда оештыру законнарында һәм алар урында нинди мәсьәләләр борсой, нинди мәсьәләләр хәл ителмәгән, шул мәсьәләләрдә күрешеп, һөйләшеп, алдагы һайлауларга ныклы әзерлек белән барырга дигән ният белән без килдек.